Тапшыруның беренче котлау сәләме Ульяновск шәһәренә оча. Бүген үзенең 30 яшьлек матур юбилеен кадерле киленебез, улыбызның яраткан җан яры, татлы оныгыбызның газиз әнкәсе Гульмира Сотникова каршылый, дип язалар Новоспасск бистәсеннән кайнатасы Вилдан, кайнанасы Фәниса Сотниковлар. Ульяновск шәһәреннән тормыш иптәше Рафаэль, улы Рамзан, кайынсеңлесе Юлия, тормыш иптәше Рамил белән. Гаиләбезгә килеп кергән кояшыбыз, Гульмирабыз безгә бик тиз ара үз балабыз булды. Без аның беренче көннән үк җылы карашын, ягымлы тавышы белән мөрәҗәгать итүен сиздек. Аның Рафаэлебызны хөрмәтләп, яратып яшәве белән шат һәм бәхетле булдык. Гульмира ул бу дөньяда үзен үзе ясаган шәхес. Тырышып укып кулына диплом ала. Аннары авыл баласы булса да, үз тырышлыгы белән шәһәрдә фатирында булдыра. Гаиләсендә дә ул уңган хуҗабикә, баласын матур тәрбияли алган әни буларак тора. Һәр вакыт тәмле ризыклар пешереп, тормыш иптәшен эштән көтә. Алар икесе дә бер тармакта хезмәт итәләр. Медицина кешеләре буларак, эшләре авыр булса да, без якыннарына да вакыт табалар. Бүген Гульмирабызга 30 яшь. Кадерле балабыз. Рөхсәт ит сине шундый матур, яшьлек чорыңның юбилее белән ихлас котларга. Теләкләр алар бүген күп яңгырар, ләкин бездән иң мөһиме саулык һәм гаилә иминлеге сезгә. Улыбыз белән бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, Рамзанчыгыбызны исән сау гына үстерегез. Сез һәр вакыт безнең өйдә көтеп алынган кунаклар. Синдәй татлы бала үстереп биргән әти-әниеңә дә олы рәхмәт әйтәбез. Әле ярый безгә кудалашырга насыйп булган. Эшеңдә гел уңышлар көтсен. Юлларыгызда ике йөзле начар кешеләр очрамасын. Чын дуслар һәр вакыт янәшәдә булсыннар. Бәхетле була алтыныбыз. Гульмирабыз 30 яшьлек каршылый бәйрәм таңын. Раббым бирсен тик саулыгын, гомергә аек аңын. Яратып һәм яратылып яшәгез гомер буе. Булсын насыйп көтүләре, балалар бриллиант туе. 30 яшь ул гомерләрнең бик гүзәл, татлы мәле. Булсын иде балаларның һәр вакыт яхшы хәле. Килен түгел, үз кызыбыз булдың балам тиз ара. Сары сагышлар басмасын, килмәсен кайгы кара. Бәхетле булып елмайып, канәгать бул тормыштан. Һәр бер көнең торсын бары көтеп алган уңыштан. Кунакларга безгә ешрак балакайлар килегез. Сезне без нык яратабыз, шуны һәр чак белегез. Кадерле Гульмира, матур юбилеегыз котлы булсын. Алда якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итегез. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтылап